2024 yılının 22 martı ilimiz tarihine tağın bir qara bit bulup kirip qalaşaq. Crocus City Hall'da bulgan facia 137 kişinin gümrün izdi. 182 kişi yaralangan. Habersiz yoğalışılar da ez tugul. Bungu tapşırığımız terakt vaxtında halak buluşalarının ruhuna dua bulup irişsin. İlimiz üçün ağır günlerde tilektaşlık bilgisi bulsan idi. Kişi Moskov'da hatır aksiyası buldu. Ana Tatarstan'da kuşuldu. Işışı turnalarını Crocus City Hall divarında kurduk. Bugünlerde Rusiyanın bütün regionlarında Crocus City Hall'da bulgan terakt kurbanları isteligine memorial uyuşturuldu. Qazan üzerinde sonra Qışallı, Mendeleysk, Yeşilüzende memorial uyuşturuluğu turunda bilgili buldu. Pişit illerde yaşayanlar Rusiya ilçeligi binası karşına şeşekler getire. Respublika halkı, Rusiya halkı hem bütün dünyada bu faciadan şite kalmadı gibi gelinler. Şite kalmadı. Men bu teraktın bir gina özünçeligini aytıp iter edim. Bu Rusyada birinci terakt tugul. Ama manısında Cuma gün kiş bilen. Bir kişi uyda olmasa yalda. Ham milyonlagan kişi eligi terakt barışın turu efirda deb aytırgan күзәтте. Әлбәттә башта социаль челтәрдә аша иштәге видеолар таралды. Ham төп каналлардан тур эфирда күрсәтеп тордылар ничек монда дөрләп янганын. Әлеге бинаның ham кешеләргә иң аянышы иң авыр шул булды. Бина дөрләп яна. Кешеләр иштә кешеләр барлыгы билгеле һәм ничә кеше анда калганлыгы. Чөнки янгын сөндерүче коткаручылар да утны локализовать мишинде теге камап алмыйча эшкә керә алмадылар. Шуңа күрә бик авыр тәэсир итте бөтен кешегә. Шуңа күрә икенче һәм фаҗигадан соң икенче көнне дә аннан соң да шушы матәм чараларына катнашучылар өстән әйтелгән өчен генә түгел. Чөнки үзләре белеп, аңлап, дога кылырга теләп һәм кабат мондый вакыйгалар кабатламасын дигән теләк белән бу чараларга кушылучылар күп булды. Шуңлап та Казан һәм Шалда гына түгел, ул район үзәкләрендә генә кичкенә бистәләрдә дә шулай булды, авылларда да хәтта оеш булды дип беләм. Әлеге вакыйганы biz barımızda birinci minutlarından televizor ekranları, sosyal челтәрдә аша инде күзәтә башладык, ләкин менә кунакларыбыз арасында бу вакыйгага аеруча нык борчылып күзәткән кунагыбыз да бар. Алсу, сезнең улыгыз 4 сәгать кала шушы бинада булганлыгы билгеле. Менә шушы мизгелләрне искә төшерә алабыз микән бераз гына? Минем улым профессиональ спортсмен буларак ярты ел шушы чарага әзерләнделәр һәм алар 3 көн дәвамында шушы Crocus City Hall'да ярыштылар. Бер төркем балалар барды Татарстаннан һәм инде шушы көннедә әле безнең улыбыз чыгыш ясады. Һәм инде аларның киләсе турга үтмәгәне билгеле булганнан соң алар инде тиз генә кисәк кенә 11-дә булачак поездның билетын кире тапшырып, кичке 6-дагы самолет белән кайтып киттеләр. Сез белдегезме аларның кайтып киткәннәрен, билет алыштырганнарын? Мин ул вакытта Новосибирск шәһәрендә идем һәм инде 3 сәгатьтән артык очырга кирәк. Шул вакытта алыштырганнарын белмәдем. Һәм мин самолеттан төшкәч бит телефонны кушып куясың, һәм миңа шундый сәер сообщениялар килә башлады. Ишеттегезме әле теракт бара, мин әле аны уйладым, нидер спамдыр дип аңламыйм да. Аннан соң улым яза, әни, монда аталар син ишеттеме дип, шуннан башыма барып җитте дә, улыма тизрәк шалтыратам самолетта, телефоны бөтенләй тотмый. Шуннан җылый башладым, паникага бирелдем, инде аңладым нәрсәдер барганын шул зданиедә. Аннан соң бираздан улым сообщение язды. Без кайтып киттек алданрак дип инде. Без монда Казанда, ләкин минем белән бийгән балалар, мин алар ул балаларын да беләм, анда калдылар. Мин бик борчылам дип, шуннан безнең общество исән саулармы ул балалар, сез аларның хәлләрен беләсезме? Ул балалар Аллага шөкер исән сау булды, ләкин чатта бу тренер чыктымы, мысысының әле хәбәре юк. Шушы әйберләрне укып торганда мин инде ут йотып тордым. Без инде бөтенебездән ничә сәгать буе чыгып биткәннәрен көтеп
нык борчылып тордык. Шығып біттілер? Аллага шүкір шығып біттілер. Менә ничектер Ходай саклады, балалар, анда бит 1000 бала, бүтін Россиядан җыелган талантлы балалар. Анда барлыгын белмәделәрме инде? Шундый зур чара барды. Монда дөрес аңлыйбыз, әйме? Башта менә бу спортсменнар, су септан улыгыз, ышырга тиеш булганнар, дөресрәк поезд белән китәргә тиеш булганнар сәгать 11-дә, һәм анда ишракта узмасалар да турны шунда залда калырга тиеш булганнар, әйме, карап. Минем улым шуны фанат, аның яратып карый торган тренерлары бар инде, олоракларны. Ул инде шул сәгать 8-ләргә кадәр анда карап утырырга ниятләгән иде. Һәм миңа кичә улым әйтә, әни мин үз гомеремдә беренче тапкыр җиңелүемә үкенмәдем ди. Ул гел менә әле бусысында да алар менә чертада калдылар. Беренче, икенче, өченче урын була, 4нче урын менә эләкми бит, менә бүтән монда да чертада калды. Эләгергә әз генә. Хәзерге минутларда менә улыгыз ни хәлдә? Барыбер теге тетрәндермичә калмагандыр инде бу вакыйганы. Әлбәттә, алар инде яшүсмерләр карыйлар, бүтәнесен күзәтәләр. Бүген әле төнлә әни минде йоклый алмыйм, минем кырыйма әтисе инде чит илдә, минем кырыйма чыгып ятып, йоклар су эчәргә чыгарга куркып ята. Менә шундый. Шулай ук безнең кунаклар арасында әлеге вакыйгага бик якын булган тагы бер кунагыбыз бар. Ул да булса Илмир. Бер көн алдан шушы залда балет куелган. Сез анда булгансыз. Менә шушы зал турында кыскача гына сөйләргә мөмкин микән? Килеп керүегезне, андагы атмосфераны дип әйтегез. Нинди тикшерүләр узырга туры килә, нинди зал менә масштабы? Әйе, без бер көн элек анда тамаша күрсәттек, балет күрсәттек. Һәм залы бик зур, аның эче дә бик зур. Керү анда бик авыр. Мин хәтерлим, безнең ведущий, ул көне Игорь Верник иде. Вадим Верник. Ул паспортын оныткан иде һәм аны озак кертмәделәр. Аны инде бөтен кеше белә. Бик менә шундый охрананы бик таләпчән. Һәм Сез арттан кирдегез. Сез бит тамаша залыннан түгел. Әлбәттә, без арттан кирдек. Арттан кирдек, сәхнәсе аның бик зур. Һәм менә мин беләм, анда ул көне бит инде оркестр булган. Һәм оркестр пәрдә артында ут торганга күрә, анда барсы да исән сау калган, Аллага шөкер. Шуңа күрә икенче көнне шул хәбәр килгәч, икенче көнне шул ук вакытта мин башка театрда идем. Һәм бу хәбәр килгәч, мин бит инде хәтерлим ул бинаны, ул урындыкларны барысында. Сүзсез калдым инде, сүзсез калдым. Нәрсә әйтергә дә без белмәдек, без бөтен команда белән шаккатып, шок булды инде безнең барыбызның. Илмир, әле бит белгәнебезчә танышларыгыз арасында пикник концертын карарга килүче менә бар. Аларның арасында танышларым юк иде, менә анда концертта катнашырга тиеш иде оркестр, оркестрның җитәкчесе, дирижеры Михаил, уныттым исемен, Голиков. Ул мин аны яхшы беләм, чөнки ул минем әсәрләремне уйнаганы бар. Һәм мин аны күргәч, әлбәттә инде шаккаттым. Ул да шунда булган һәм исән сау калган, Аллага шөкер. Менә ул ничектер сөйләдеме, ничекрәк чыкканнар? Элемтәгә кирдегезме дип сорыйлар башта. Юк, элемтәгә кирмәдек, ләкин анда ул залга кирү дә бик авыр, андан чыгу да бик авыр. Ул чөнки ул бик зур, ул менә үзенә бер аэропорт кебек ул. Шуңа күрә әлбәттә кем кая чабырга бәлки белмәгәндер дип уйлыйм мин. Шуннан да менә Илшат әфәнде, карагыз әле, бик зур менә шундый биналарда берәр ЧП булган очракта нәрсә эшләргә соң, менә керү дә авыр диләр, чыгу да авыр. Ничек менә аның юлын үзеңне ничек тотарга менә шундый вакыйга вакытында? Айруча янгын чыккан вакытта. Бу вакыйга бит инде әйтик, Имречан бу пожар түгел, Имречан бу теракт. Теракт булгач инде монда хәзер иң беренче возникает хаос. Хаос, паника. Шуның өчен ул называется теракт. Сез инде, например, әйтеп китәсем киләсез икән белмәгән зданиягә, белмәгән бинага. Сезнең бер тапкырда булганыгыз юк. Бер тапкыр булсагыз да, ике тапкыр булсагыз да барыбер. Һәрбер этажда, һәрбер коридор почмагында куела план эвакуации. План эвакуации ясала в соответствии с тем планом, строительным планом, который имеется на здании 9 Руща. Шул планга карап, ясала шул план эвакуации. Шул план эвакуацияда күрсәтелә, нинди юл белән сез чыгып китә аласыз.
Чөнки мен күп инде санап караганым бар. Күп кеше килә дә старый Бәдрәф кайда монда дип. Бәдрәфне бит күрсәткән бит планда кай икән. Килде планга килеп кара. Планда ясалган анда сан үзел дигән. Пожалуйста, Бәдрәф. Татарча да язып куялар анда, Бәдрәф дип язып куялар. Бер кеше килеп караган, лучше бер кешедән сорыйлар. Бер кеше аңа игътибар итми. Шундый планнарны. Просто моны аларга кирәк в правила, чөнки әйтергә кирәк күп кенә илләрдә, әйтик, чит илләрдә безнең бит инде күп кенә булды бит фаҗигалар, әйтик. Җырак барасы юк. Шул ук әйтик, адмирал. Пожар булды да. Без бит инде күп кенә анда кешеләр белән, без таҗиклар белән сөйләштек, азәрбайҗаннар белән сөйләштек, вьетнамнар белән дә сөйләштек. Вьетнамнар чыкканнан соң без вьетнамнардан сорадык. Сез ничек бөтенегез чыктыгыз соң? Бүтән милләт кешеләр калды бит анда. Алар булай дип әйттеләр. Безне өйрәттеләр ди. Башта өйрәнергә планны каян чыгасы икән? Каян нинди юл бар икән? Без бер нинди сумкада кирәк түгел безгә, документта кирәк түгел, акчага кирәк түгел. Безнең үзебезнең гомеребез иң кыйбатлы әйбер. Шуңа күрә без җыендык та, чыктык та киттек диләр. Сіз хаос деп әйттегіз, Рафиқ әфәнді, сізге мөрәҗәгать итәбез. Теләсән инде терактның асылында нәрсә ята һәм менә вахшиләрчә кеше үтерергә барган кешеләр нәрсә исбатларга тырыша? Менә чыннан да Россия тарихында соңгы 30 елда 15 ләп теракт булды. 90-нчы елларда әлбәттә аларның инде бераз үзенчәлекләре бар. Ул беренче чиратта инде менә Россияны дәүләт буларак таркатуга юнәлдерелгән иде. Каспийскида менә шул ук Бесланны да әйтергә мөмкин. Менә Россия уртасында барган терактлар әлбәттә алар беренче чиратта илдә менә шул кешенең күңеленә шөбһә салу. Инде ул сәяси тотрыксызлык булдыру, аннар менә карагыз әле сезнең дәүләт, сезнең ил сезне саклый алмый дип, менә шул шөбһә салуга юнәлдерелгән инде әлбәттә беренче чиратта. Курку хисе турында. Курку хисе әлбәттә. Менә бу терактны соңгы терактларның кайсылары белән ничектер чагыштырып булыр иде? Беслан беләнме, Нордос белән? Россиянең үзәгендә барган терактлар, шул ук Дубровка белән чагыштырырга буладыр. Әле кызганычка каршы менә бу терактның асылына төшеп җитә алганнары юк. Аның сәбәпләрен ачыклау әлбәттә бик авыр, чөнки инде ул халыкара террористик оешмалар белән дә бәйле булуы мөмкин, шул ук ИГИЛ белән дә бәйле булуы мөмкин дип әйтәләр. Украинага таба да әйтүчеләр бар, дөрес инде Украина оештырган дип түгел, инде һичшиксез шул аның катнашкан булуы дип әйтәләр. Шуңа күрә биредә нинди дә булса зур үзенчәлекләре бар дип әйтмәс идем. Шул ук инде менә Россиядә шушы махсус хәрби операция барган чорда һичшиксез инде ул хаос булдыру, тотрыксызлык, икътисади, сияси аның сәбәпләре шул булган. Әле безнең тагын сораулар бар. Дөресен әйткәндә, бу сорауларга без рекламадан соң инде бер күз салырбыз. Елның 22 марты һичшиксез соңгы Россия тарихында кара тап, кара көн һәм әлбәттә шушы вакыйга бик күп нәтиҗәләр ясарга, тагын ниндидер механизмнарны булдырырга сәбәпче булачак, ләкин гомумән глобаль алганда менә мондый зур терактлардан 100% гарантия белән сакланып, һәм аларны булдырмый калып буламы икән, Илнар? Мондый гына түгел, гомумән бөтен террорчылыктан 100% гарантия бер нәрсә дә бирми. Монда инде иң төп роль ул махсус органнарда, чөнки алар профилактика оештырырга тиеш, үз агентураларын кертергә. Менә әле монда гына искә төшерделәр, менә шул ук тыелган оешма ИГИЛ диләр үтендә бит шуның вәкилләре буквально бер ай элегрәк Швециядә уйлаганнар шулай теракт эшләргә, ләкин андагы махсус органнар моны туктатканнар. Шуңа күрә монда бу профилактиканы эшләп бара. Инде терроризмга тулысынчарак карасак, менә террорчылыкның нинди максаты бар? Иң беренче. Ул бит кеше үтерү түгел. Кеше үтерү ул теге побочный эффект дип кенә әйтсәң, иң мөһиме ул җәмәгатьчелекне куркытырга, халыкны куркытырга. Шуңа күрә без ничек булса да, без Россия җәмәгатьчелеге монага ничектер бирешергә тиеш түгел.
Беришергә ничек үзебезнең хукукларыбызны кысу, ниндидер анда һәр ул вакытның менә һәр терроризм булса яки мәктәпләрдә Колумбай булса, кешеләр чыгалар да кычкыралар. Әйдәгез, һәр почмакта охранник куяк, автомат тоттырайык. Менә мондай терроризм булды, бүтән вакытта булмас. Юк, ул ничек дип әйтәм, ысул түгел ул. Чөнки беренчедән biz үзебезне куркытмаска тиешбез бит террористлар бит шундый максатка. Икенчедән без үзебезнең тормышыбызны төрмәгә әйләндерә алмайбыз. Шулай ук концертка барганда да, мәктәпкә барганда да без аны төрмәгә һәр урында автоматчик куеп, танк куя алмайбыз. Ул шуңа күрә терроризмны туктатуның кирәкле ысулы дип әйтә алмыйм. Һәм икенчедән тагын үзебезнең менә Рәсәйебезгә генә карыйк. 2000 елларда әлбәттә терроризм күп булгач, анда андый ысулларны күп кулландылар. Шулай ук махсус органнарның да саннары күбәйде, әлбәттә кайбер тыюлар да булды. Иреклекләрне тыю да, ләкин күрәбез, ул тулысынча терроризмны туктата алмый. Шуңа күрә безгә инде минемчә монда беренче сорау махсус органнарга булырга тиеш, ә икенче сорау үзебезнең җәмәгатьчелекдә тынычлыкны сакларга кирәк. Шуны әйтәсем килә. Бернинди эмоцияларга бирелеп, тиз генә яңа кануннар кабул итәргә Госдумада аша бүтән җирдән ярамай берничектә. Әле менә кануннар дисез, бу терактның тагын бер ягы, тагын бер нәтиҗәсе милләт ара низаклар. Кызганыч менә шул террорчыларның милләтеннән карап, аларның милләт вәкилләренә каршы ниндидер хәтта эшләр башланды. Менә киосклар яндырганнарны без күрдек, әйме, кая социаль челтәрләрдә аларга каршы. Бу шулай ук әлеге дә баягы беренчедән аның беренчел максаты, әйме, террорның. Икенчедән менә булай эшләргә кирәкми. Террористларның, террорның милләте юк дигәнне халыкка ничек сеңдерергә була? Рафил әфәнде, бәлки сез. Менә шуннан да бу вакыйгаларның үзенчәлегедер дип уйлыйм инде. Чөнки менә терроризм шул ук Россиядә, башка илләрдә булганда, анда конфессиональ, дини төсмер бирәләр иде. Менә бу монсында ул юк дип әйтергә мөмкин. Бәлки аларны махсус сайлап алганнардыр. Алар күбесе менә СНГ илләреннән. Чөнки хәзер бит инде миграцион процесслар безнең бик көчле. Менә шул ук Таҗикстаннан гына безнең 1,5 миллион, 2 миллионга кадәр кеше эшли. Һәм шуңа күрә дә инде менә шушы сәяси, икътисади тотрыксызлык булдыру өчен менә шушы милли картаны да уйнату кирәкдер дип, аны да күз алдында тотканнардыр дип уйлыйм мин бу терактны оештыручылар. Монда ул карта уйный башлады. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Бу чиракта халыкны коткаручылар арасында 15 яшьлек үзбәк егете килеп чыкты. Ислам Халилов һәм ул нәкъ менә үзенең гамәлләре белән, батырлыгы белән инде террорчының милләте дә, дине дә булмаганлыгын күрсәтте. Махсус хезмәткәрләргә әлбәттә милләт һәм дингә кирип китсәк инде әле үзебездә дә бик күп эшләргә кирәк булачагын аңларга кирәктер, чөнки бу кешеләр бит автомат күтәреп әллә каян килмәгәннәр, буларга кемдер ярдәм иткән. Һәм аннан соң нинди чаралар күрәчәкләр дигәндә мин бер әйбергә игътибар итәр идем. Монда беренчесе шул миграция сәясәтен каткайландырырга кушсалар һәм иминлек мәсьәләсен соңгы көннәрдә сүзе үтә торган кешеләр һәм исеме билгеле кешеләр Россиядә үлем җәзасын кире кайтару турында бик күп сөйләшә башладылар, чөнки мондый чакта инде ул гадәти әйбер, популяр тема дип әйтергә кирәк. Һәм халык та мондый чакта андый бит инде андый мәсьәләне, андый фикерләрне яклап чыга. Шуңа күрә нинди генә чаралар күрсә дә, монда 7 тапкыр түгел, 70 тапкыр үлчәп эшләргә кирәк, чөнки ахыры тагында айнашрак булырга мөмкин бу карарларның. Илнар, менә син бик дөрес әйттең, 15 яшьлек Ислам Халиловны искә алып, батырлык күрсәтүче кешеләрдә алар күп булды, хауска бирелмичә кешегә ярдәм итүчеләр. Алар арасында йөзләгән кешене коткаручы ир-ат террорчыга ташланып, аны коралсыз калдыра, шул рәвешле күп кешене концерт залыннан чыгара. Аннан соң менә син әйтеп киткән София Мейерны искә төшерик. Шулай ук Крокуста эшләүче менеджер София Мейер бер төркем кешегә чыгу юлын күрсәтә. Батырлык күрсәткән нинди тарихларны менә бүген тагын искә төшерә аласыз, бәлки укыгансыздыр. Без бөтенебездә җомга, шимбә, якшәмбе телевизор каршысында, интернетта утырдык, әлеге вакыйгаларны күзәтеп. Тагын кемнәрне искә алу кирәк бүген? Илнар. Батырлык хисеннән дисегезме? Менә бу Крокус Ситида эшләгән кешеләрдән башка мин монда кызганча каршы батырлык кешеләрне күрмәдем. Билгеле, шул кешеләр инде алар. Әлбәттә, менә әлбәттә, монда инде күбрәк батыр кешеләрне әлбәттә күрсәтергә кирәк, аларның именно граждан батырлыгын дип әйтәйек. Алар бит профессиональ яктан, менә бу Крокус Сити холда эшләүче кешеләр, алар бит менә үз батырлыктан күрсәтергә тиеш түгелләр. Аларның теге профессиональный обязанностька кермидер, менә террорчылыкка каршы килгән вакытны шундый
эшләрдә катнашырга. Янгын турында сөйләшсәк, менә янгын чыккан бит инде, һәм янгын чыккан вакытта кешеләр нәрсә эшләргә тиеш беренче чиратта? Аларны искә төшергән. Ну, яңа чыккан вакытта иң беренчедән бит инде без хәзер Анда бит инде күбесе сорау бирәм. Без яңа чыккан вакытны карыйбызмы, или без карыйбыз терактны? Терактта, шул менә бу очракта бит теракт бүтән төрле. Сез әзрәк бутыйсыз. Теракт белән пожарны. Туристларга караганда янгыннан күбрәк һәлак булганнар. Менә сез шул турыда бар әлбәттә. Мәсәлән, туалеттан да 25 кеше айса сорау шулай. Сорау шундый башлайса, пожардан әйтик янгын ниннән һәлак булган кешеләр буенча. Иң беренче әйтеп китәсе кирәк шушы план эвакуация. Ул әйтик план эвакуация ул күренә. Әзгенә ут булса да, ул жана башлый. Караңгы төшсә ул жана. Ул светофорлар шипленкада ясала специальный. Аның ут күренә, ул бит нәрсә аңа шәм план белән аңлашылды. Ә менә юк план. Карамаганнар нәрсә эшләргә. Хәтта әйтәләр бит менә шүгәләп ничектер барырга кирәк, чөнки сез ул яктан әйтәсез. Если иң беренчедән инде пожарның самый хәтәр берсе ут түгел. Иң самый хәтәр берсе төтен. Төтен тула бик тиз тула помещениега, чөнки помещениега төтен тулмасын өчен хотя бы күпмедер вакытны үз-үзеңә әйтик урлап калырга, дип әйтик инде, үзеңнең яшәп калырга, киемнәреңне хотя бы салып, менә шушы тишекләргә тутырырга, төтен кермәсен өчен. Иң беренчедән. Инде төтен тулды икән помещение. Сез инде алмыйсыз икән. Сез бит инде шалтыратасыз кая булганыгызны. Хотя бы план буенча сезне таба алалар. Кешеләр бар кем хәбәр итәргә может, ничек узып керергә, ансыда булырга может, кешеләр әйтергә мөмкин. Аны әйтәләр аны. Иң беренчедән идәнгә җату. Чөнки һава кала идәндә. Өстә түгел. Бүген көндә әйтеп китәргә кирәк. Тап-таза җегетләргә, 150-120 килолы җегетләргә басып торса, шушы 2 тапкыр суласа, өченчесенә җыгыла. Төтен, иң яшәксе төтен, янгын түгел төтен. Кеше карлыга да үлә. Менә шушы вакыйгалардан соң күпме генә без адекват, күпме генә аяк акыл белән уйласак та, маскүлле мәгълүмат чараларга мөнәсәбәт бәрбер үзгәрми калмый. Алсу, менә сезнең очракта курку калдымы? Тагын концертлар залына балу куркынышы, баланы кайдадыр җибәрү куркынышы. Ничегрәк итеп сез көрәшәсез шушы хис белән? Дөресен әйткәндә, әле бер атнадан тагын шушы Крокус Ситида безнең ярышлар булырга тиеш иде. Безнең тиенеләр шунда ук әйттеләр, без балаларыбызны җибәрмибез дип, аннан Питерда булырга тиеш иде әле. Тынычланганча кадәр бер кайда җибәрмибез дип. Икенчедән, әлбәттә, минем үземдә дә бала бит инде ул газиз кешебез, җибәрергә куркыныч. Әле без менә шушы көнгә кадәр өйдә утырдык. Бер кайда чыкмыйчы, ничектер әле мин чыгып киткәндә дә әни исән-сау йөреп кайтты дип балалар кычкырып калдылар. Куркыныч ул бар инде, бераз үтәчәк әлбәттә. Менә бу курку хисе күпме дәвам итәр микән? Шуннан да менә хәзер концертларга барырга халык куркачак, Эльмир, менә сезнеңчә. Без барыбыз да хәтерлибез Нордостны. Без бит инде аны яхшы хәтерлибез һәм вакыт кирәк. Вакыт узгач, менә без аннарысын барыбыз да концертларга йөри башладык, театрларга ул аннарысы онытылды. Менә мин әйтеп киттем инде, мин икенче көнне театрда утырган вакытта менә бу хәбәр килгәч, беренче уй менә шул Нордост исемә төште минем. Һәм ул вакыт кына дәвалый ала менә бу очракта. Берекой минемчә азап булмасын. Чөнки тормыш дәвам итә. Тормыш дәвам итә һәм аны бит белеп булмый. Кызганычка каршы хәзер халык бик үлемгә күнекте. Менә мин теге кызганычка дип әйтәм мин. Һәр менә без күрәбез бит, менә берничә көн бу барачак халык бүтән ничек яшәгән шулай яши. Без уже үлемгә ничектер күнектек. Менә ул җәмәгатьчелекне безнең проблемасындыр, белмим. Шуңа күрә мин үлем, бу озакка бармас. Менә исегездә төшерәм теге әле пандемия вакытында бит инде җыл аякларда пандемия халык күп үлә дигәннәр, ләкин ял итү кеше китүләр бит кәмемәде. Анда шул Египетка, Төркиягә кешеләр күреп, анда шир алып кайталар, ләкин баралар, курыкмайлар, чөнки халык безнең күнеккән үлүгә. Ул инде начар әйбер, чөнки әзрәк кеше үзенең җанын һәм бүтән кешенең җанының бәясе зурак булса, ул аны үләр иде. Но безгә кызганча каршы без аны турында уйламайбыз. Ул менә безнең проблема дип әйтәм Россия. Бер яктан безнең саклану чарасыдыр, чөнки гел турыда гына уйлап утырсаң, яшәүнең дә мәгънәсе һәм яшәүнең дир сыйфаты да калмый. Бүгенге тапшыруыбызны без Булат Ибраһимовның шигыре белән тамамлыйсыбыз килә. Нәкъ менә шул вакыйгаларга атап ул шигырь язды, шигыри юллар язды. Тау ишелде, ташлар арасыннан исән калганнарны эзлиләр. Тавыш килә кебек ераклардан, тавыш килә.
үміт үзмиләр. Біз де үмітімізні үзмек, барысы да яхшы булыр деген тілекте саулашабыз. Үзебез исән сау булыйк, якыннарыбызны саклыйк. Күрешкәнгә кадәр.